Адамнарны башлыйбыз. Исәнмесез, атнаның иң мөһим яңалыклары, хәлиткеч вакыйгалары, аларга белгечләр карашы бүген безнең программада. Бер елгага ике тапкыр кирмиләр, әмма Татарстан татар теле өчен яңа көрәш башлады. Моннан нәрсә көтәргә? Таныш булыгыз, алар безне татарча сөйләшергә өйрәтә. Нигә мин татарча сөйләшәм кебек эшне үзеңнән башламаска? Үйдә ризык пешерүчеләр бәхетле җитәкчелеген бәхетле итми икән. Бер казанда ике бизнеска урын тормы? Татар теле шигу түгәрәге булып калырмы, әллә программада лайыклы урынын табармы? Бу атнада Россиядә туган телләрне укыту проблемасы кабат көн кадагына чыкты. Төрле милләт вәкилләре Думага туган телне ихтыяри рәвештә укытуны күз уңында тоткан закон проектына каршы. Татар халкы гомер-гомергә шигу чиксә дә, телнең факультатив дәрәҗәсенә төшүенә юл куя алмый. Халык басмасында Татарстан Дәүләт Советы депутатлары ана телен яклап Мәскәүгә мөрәҗәгать кабул итте. Халыкта ярсу, көтү бар. Бу шартларда депутатлар нишләр? Чын эш күрсәтеп, телгә ясалган һөҗүмчеләргә калкан куялырмы? Гүзәл Әлимова шул хакта. Кто хочет выйти на сцену? Давай дальше выходи. Казанның 34-нче мәктәбе 6-нчы алар туган тел дәресендә сыныфтагы 20 баланың 16-сы 2-нче чиректән ана теле дип рус телен сайлаган. Араларында татар балалары да бар. Авырлыклар булуга карамастан, без интернет ярдәмендә, үзебезнең тәҗрибә ярдәмендә программаларын төзедек, программалар расланган. Менә бу сугыш вакытыннан соң нинди түгәрәкләр уйлап тапканнар? Флот түгәрәге. Флот түгәрәге. Алтынчы аның 4 баласы туган теленә Б сыйныфына кушылып укый. Булары татар телен сайлаучылар. Алар Мөхәммәт Мәхдиевнең Фронтовиклар әсәрен өйрәнә. Туган тел дәресләренең 1 сәгате әдәбият, 2-се татар теленә бирелгән. Татар теле дәресләрендә әлбәттә грамматика белән генә калмыйча, хат язу үрнәкләре, диалоглар кулланабыз, бер-берен белән ничек сөйләшер идең? Киләсе ел турында хәбәрләр юк, нәрсә икәнен әйтә алмыйбыз. Үзебез дә ышанып көтеп калабыз. Туган телләр кирәк, һәр милләтнең үз туган теле булырга тиеш. Башкаладагы 34-нче мәктәп татар рус мәктәбе санала. 665 укучы, шуның 400-е якынча 60% икенче чиректән туган теле дип әти-әнисе гаризасы нигезендә рус телен сайлый. Соңгы айларда халкыбыз моңарчы булмаган борчулар кичерә. Татар телен мәктәпләрдә гариза белән генә укытуны законлаштырырга җыйналар бу халыкта ризасызлыкның икенче дулкынын уятты. Иң мөһиме безнең республикада гына түгел, аны Дәүләт Советы күтәреп алды. Без туган телебезне исән имин киләчәк буынга тапшырырга бурычлы. Бу көннәрдә миллионлаган милләттәшләребез Татарстанга карап тора, теләктәшлек белдерә. Мы в силу разных причин об этом сегодня говорили, долго не хотели обострять эту проблему. Все хотели как-то деликатно решить этот вопрос. И это критическое замечание я обращаю прежде всего к себе. Бывают такие случаи, когда молчать уже нельзя, когда молчание равносильно соучастию. Бу теманы кездән җиңел генә ябып куеп, хәзер яңадан күтәрергә мәҗбүр булуны депутатлар Михаил Бабич хасылтап калдырды. Михаил Викторович Бабич, он сказал, что все вопросы решены, больше никаких мнений не будет. Ну и нас развели просто всего-навсего. И в этом помогал наш полномочный представитель разводить нас. Он успокаивал общественность, нас успокаивал. Халык сорауы буенча халык язмышын хәл иткәндә залда президентның булмауында ассызыкладылар. Сегодня на нашем заседании, к сожалению, по уважительной причине не участвует Рустам Нургалиевич. Но президент Татарстана гарант конституционных прав граждан. Тем более сегодня затрагивается очень чувствительная сфера для нашего народа, родной язык. Мы вправе ожидать от нашего президента более деятельного участия в разрешении данного вопроса, тем более учитывая его авторитет в России. Туган телне укыту проблемасы татар халкына гына кагылмый. Кавказ, Якутия, Чувашия, Башкортстан, Марель җәмәгатьчелеге дә борчыла. Последние две недели ко мне очень часто обращаются мои соплеменники, чуваши. Это бесконечные звонки и личные обращения. И все они связаны именно с новым законопроектом. Выражу мнение своих соплеменников и представителей других национальностей. Этот законопроект до добра не доведет. Алена Аршинова, Олег Николаев, Шамсаил Саралиев, Алекс Смолин, Елена Строкова һәм Борис Чернышов. Менә ул каршылыклы фикерләр уяткан закон проектын эшләүче авторлар. Икесе Чувашидан сайланган, берсе Чечнядан. Ягъни милли телләрне укытуны ихтыяри итеп калдырырга теләүчеләр үзләре үк милли республикалардан ана телен факультативка әйләндерү яклаулар. Факультатив ул теләсәң укыйсың, теләмәсәң юк дигән сүз. Совет чорында без аны үз башыбыздан кичергән идек инде.
Факультатив фәннәр өчен бюджет хисабыннан дәреслекләр алу каралмый. Димәк, дәреслекләрне ата-аналар үз хисапларына, яки мәктәпләр үз акчаларына сатып алырга тиеш була. Факультатив фәннәрне укыту өчен бюджет хисабына педагоглар әзерләүдә мөмкин булмаячак. Родным языкам, по которым и идентифицируется наша национальность, дают отставку в школьной программе, сводят их к факультативу выбору кройки и шитья, что ли. Похоже, данные депутаты явно поторопились и не дают себе отчета, куда они гнут. Шулай туры келді, нәкс сессия кіні Россия президенті қоршындағы кіші хуқуқлары бойынша советта бұ мәселеге біршылуын жеткірді. Ата-аналар һәм балалар ауыр хәлдә қала. Башқа қызықлы курслар, түгәрәкләр урынына баланың конкурентлыққа сәләтен кимітіп туған тілін сайларғамы, әллә туған тілін құрбан итергәме? Мондай вазгыятьтә балада туған тілгә мәхәббәт уяту турында сүз дә була алмый, чөнки ул аның өчен өстәмә йөккә үрелә, ә башка яшьтәшләр аннан азат ителгән. Но озабоченность многих, кто выступал, понятно. Наша главная задача найти вместе с федеральным центром, с органами, министерствами, которые этой проблематикой занимаются, то решение, которое и сохранит языки многонациональной России, и не ущемлять будет российский, русский государственный язык. Сессияда думаға мәрәжәгать проектын депутатлар бір тауыштан қабыл итті. Олар әлі сың түгіл дей. Әлі Госдумада бұл проект әлі өтмеген ол, ана закон қабыл етілмеген. Менің ойлауымша біздің тауыстарынан да іштілдер. Кімгәдір сұң болып тыйла, кімгәдір ерте болып тыйла. Әмі нешік кіне болмасын, мен хаманда бір сөзімні сөйлейм. Уяну бір, ғамәл білен уяну, ғамәл ішлеу, ғамәл қылу икінші. Ішлерге керек. Милли мәғариф системасын тұрғызырға керек. Балалар бақшасы, мәктеп. Ол өз вақытында Татарстан Конституциясы комиссиясы составында болған. Борис Железнов республиканың хақуқларын яқларға мүмкінлігі бар. Конституцияға негізләнерге керек дей. Конституциядагы 8-нче мәддәнең 2-нче бүлегенә игътибар итәргә кирәк. Дәүләт советы депутатлары тел укытуга кагылышы проблеманы хәл итү өчен шуңа нигезләнә ала. Анда дәүләт органнары телләрнең тигез хукуклыгын исәпкә алырга тиеш диелгән. Закон проекты Думада мәгариф комитеты тарафыннан 11 майда карала башлый. Татарстаннан Думага сайланган депутатлар сессияда бу темага сөйләшмәде, ләкин хәзер Думада эш алар кулында. Тауыш бирүгә җиткергәч, анда безнең уже кешебез җитми. Анда 400 ел депутатның 400 тауыш бирәчәк за дип, 50-се каршы. Аны кабул итәргә ярамый. Бу нәрсәгә китергә мөмкин. Нинди канунларга каршы килә, нәрсәләргә килә. Менә шулай матурлап аңлатып, парламентка кабул итәргә чыгармаска инде. Менә төп бурыч. Димәк, эшнең хәзер безнең күзгә күренми торганы башлана. Сөйләшүләр җиңел булмаячак. Гүзәл Әлимова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Шулай туры келді, біз тіл үшін өзгеленгенде, тіл язмыш үшін бір ғасыр ілегі үгіз сөзін айткен Тоқаевызның туған күні келіп жетті. Бейрем күні оның хайкелінің елауында көпілер символизм көрді. Мұңаршыгіл құяш елмайған күнді яңғыр құйуында хайырлігі юрамадылар. Текнәк бұйыл Тоқайының қадыры артты кібік. Ол бит қойшанық милет язмышын сөйлеп берген. Ол бит күрезеші болған. Әлі бір нәрсенің дәр өзгермейешеген ашықтан ашық айтуығына болдым екен. Абдулла Тоқай есіміндегі дәулет бүлегі тапшырғанда президент Рустам Миңнеханов туған тілге қарата өз фикерін жеткірді. Ел сайын дөнья күләмендә күп туган күп милләтләр үзләрен туган телен югалталар. Әлбәттә, безнең илебездә дә кызганычка каршы бу мәсьәләдә ниндер икенче фикерле кешеләр без бар. Кичә менә безнең дәүләт советы сессиясе булды һәм шушы юнәлештә сөйләшүләр алар бик кирәк. Әлбәттә, әгәр дә без үзебезнең телебезне сакламасак, ул бер кешегә дә кирәк түгел, ул безгә кирәк. Бу тырышлыклар ахырда нәтиҗә бирерме? Сораулар күп, иң кызганычы аларга җавап беркемдә дә юк. Татар теленең статусын саклау, популярлыгын арттыру өчен республикада ниләр башкарыла? Әллә без хаманда сүз куертып кына ятабызмы? Ә мондый конкрет проект гамәлләрнең кирәклеген безнең телеканал игълан иткән конкурста дәлилләде. Безнең телеканал үзен гамәлгә куючылар белән килештереп, Казан университетында 3 баланы журналистика буенча укытачак. 41 укучыдан гариза кабул иттек. Татар телен камил белгән милли кадрлар әзерләүне ТНВ үз хисабына алды. Әгәр дә һәркем шулай үзеннән башласа, беркем файдасы күзгә күренер иде. Без алда
Алда көрсәтәчәк репортажда шундый конкрет проект турында. Мин татарча сөйләшәм акциясе ул халық проекты. Дәүләт ярдәменнән башка тормышка ашырылган проект. Аның артында кемнәр торасың? Айзат Шәймәрданов алар белән очрашты. Мин татарча сөйләшәм менә шулай тыйнак, әмма чын күңелдән бәйрәм булып узды. Беренче тапкыр. Акция хакында халык та әллә ни белми, шулай да ул 1000-гә якын кешене җиде. Соңра алар үз тешен күрсәтә башлады, сәүдә үзәкләрен татарча сөйләштертте, татар альтернатив музыкасының бәйсе җырчыларын туплады. Кайдан башланды соң бу хәрәкәт? 1000 еллык үтте, шаукымы үтте, хәзер нәрсә? Бетте бәйрәм. Бетте татарлык. Татар теле шуның белән беттеме? 2005 елда берничә активистны нақ шул сораулар берләштерә, алар арасында Резида Сафиуллина да була. Без хәтер көненнән турыдан студияга юнәлдек, Галактионова урамында. Шәйләр ишеп, шәкшәкләр белән акыл штормы, ми штормы. Шәһәр яшьләре өчен телгә карата ниндидер яңа караш булдырырга зарури. Озак көттермешә ишеп утырып фикер алыша башлаган сөйләшү үзебез дип аталган тулы бер яш буын хәрәкәте оешуга китерә. Анда инде журналистлар, җәмәгать эшлекләре, яш кенә галимнәр, 10 кеше җыелган бер, алар инде координаторлар дип аталды. Анда безнең үзәкләштерелгән лидер юк иде. Нәкъ менә үзебез хәрәкәте беренче Мин татарча сөйләшәм акциясын оештыра башлый да. Бу концерт кына түгел, волонтерлар башкала урамнарында татар телен белмәгән кешеләргә сүзлекләр тарата, шәһәр үзәгендәге сәүдә үзәкләренә кереп, алар белән татарча сөйләшә, элмә такталарда ике телелекне тикшерә. Алайса, әйтим нәрсә билегез безгә? Беренчесендә үк без тараттык кечкенә буклетлар. Анда язылган татар телен белү нинди круто, кәттә, шундый сүзләр белән инде аларны барысын без Резида Сафиуллинаның инде студиясендә әле ул кагазларны кисеп шунда бастырып, шулай кулдан, бүтән әйбер кулдан эшләнә иде. Мин татарча сөйләшәмнең лейблын Ишат Сәетов уйлап таба. Башта бик кабул итмәделәр аны. Мин шушындый смайлик ясагач, чөнки ул ничектер гадәти әйбер түгел иде. Безнең бит инде анда татар дигәч анда орнамент, белмим анда шпишмак, ниндерни. А бу тулайым яңа шәнчек, яшьләр шәйле. Бу хәрефе. Мондагы күз һәм елмаю инде ул ни. Без заманча, без кәйфле. Концерт өлешендә сәхнәдә моңа кадәр татар эстрадасында күрелмәгән башкаручылар аларны альтернатив музыкантлар дип атыйлар. Рэп укучы Иттифак, рок төркеме Алханат Исмаил, иҗтимагый-сәяси темаларга җырлаучы Илсия Бадретдинова, кантри-рок стилендә башкаручы Мубай. Татарча сөйләшәм акциясе кысаларында хәзер дистәләгән проект бар. Бу авто һәм вело йөреш, татар дозор, фатирник, интеллектуаль уеннар узыру һәм ике телелек үтәлешен тикшерү. Иң мөһиме, яшьләр бу агымга кушыла. Йөзләп яшьләр киләләр, яңа кешеләр арасында бик күп. Һәм алар безгә ярдәм итәләр, бу иҗтимагый эшкә өйрәнәләр. Төрле форматлар без монда сынап карыйбыз. Фатирникларда булды инде, авто йөрешләр, интернет татарча сөйләшә. Менә шул форматларны эшләп карыйлар алар безнең белән бергә. Яшьләрнең талпынышы сәяси тормышта да урын тапты. 2012 елдан ике телелекне инкар итүче дәүләт оешмаларына антипремия тапшырдылар. Аларга без нишлибез, нәрсә дип әйтәбез? Менә бу Казан мэриясына бирелгән антипремия. Аннан Универсиада дирекциясе, Татарстанның электрон хөкүмәте, опера театры, әкият театры, Казан Кремле, халык контроле, Үзәк сайлау комиссиясе, Россия тимер юллары һәм экология министрлыгы да кара исемлеккә керде. Электричкада ел саен язадырык, нишәп сезнең электричкада игланнар бары тик бер телдә генә бара дип, менә узган елны аларга антипремия бирелде һәм бер ел эчендә алар үзләренең эшчәнлеген үзгәрттеләр. Быел инде без аларга рәхмәт хакын киләсе этабы ул институционалләшү. Димәк, ниндидер бер үзәк булу. Мин татарча сөйләшәм, ул тәрҗемә үзәге дә була ала. Тел үзәге дә, һәм хәтта Ашык университетта була ала. Минемчә, аның киләчәге шунда. Айза Шәймәрданов, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңагыз рекнала. Хөнәрле үлмәзлеләр безнең халыкта, әмма тынычлап көн күрергә дә ирек юк икән. Өйдә үзеңә эшләп гаиләсен туйндыручыларга каршы чыктылар бу атнада. Кискен фикерләр Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрлек советы утырышында яңгырады. Кәсепчелеккә болай кизәнүдән нәрсә көтәргә кала? Бу хакта Гөлнат Сәйфетдинова.
Стапшырышы ғойләсін дә сыйлы иданы дуслары арасында таралып заказға дәпшірі. Үш бала анасы Алина хәзір кішкенәсі білән иде, фатир үшін кредит түлейләр ғойләгә әз болса да файдасы барды. Әммә құшақ-құшақ ақша үшіләмей. Ут үшін түлейбіз, су үшін түлейбіз, үй үшін налог түлейбіз, юл үшін налог түлейбіз. Ол бізге продуктлар жәу келмей. Утта бисквитларда воздухта ғана пішмей. Мен күнге 2 сағат эшлим. Айга табышым 30 000. Шәхси эшмәкәр булуы миңа туры килми дип уйлыйм. Чөнки бөтен табышым минем арендага, саламга һәм хезмәт төләү өчен җитмәячәкте. Лиана да бала белән иде белеме буенча юрист, эшкә чыкса заказга зефир, кекслар пешерүен дәвам итә алырмы әлегә әйтә алмый. Үй шартларында ниндидер зур бизнес җәелдер булмый, шулай да теркәлә калса, ул нинди салым түләячәк, эшмәкәрләр белән тигез дәрәҗәгә куелырмы, нинди таләпләр булачак, сораулары күп. Аны совет утырышында да яңгыратты. Глупо наказывать людей за проявленную инициативу, за желание быть самостоятельными и не висеть на шее у государства. Один пирог приготовили, потом входят кураж, кайф, деньги, нанимают, допустим, условно говоря, с бахатля переманивают специалистов, потому что налоги на зарплату не надо платить, налоги в целом не надо платить, социальные фонды отчислять не надо. И для нас, для добросовестных производителей, которые платим во все фонды, во все налоги, этот бизнес нелегальный забирает у нас объемы. Кайда нинди шартларда эшлиләр, сыйфат ягына да шик белән карыйлар, дәгъвалар торт пешерүчеләргә генә түгел. Услуги депиляции на дому, нинди депиляция на дому булала, это же санпи нормаларына ярамый. Коясында стерильность дигән әйбер. 6 ел элек үз моторлык салонын ашкан Айгүл дә бу көндә эшлекне хупламый, шартлар тигез түгел ди. Моторлык салоннары клиентларын югалта. Конкуренция була тир здоровая. Материаллары да тикшерелми. Эшсез була. Күбесенчә сертифицированда булмый бәлки. Шуңа күрә аларның бәяләре дә бик декретка чыгып, акча җиткерә алмагач, Зарина да шулай җайын тапкан, даими клиентлары бар, аларны югалтасы килми. Это просто временный заработок. Бу вакытлыча керем чыганагы эшләргә мәҗбүрмен. Тип эшем түгел, декреттан соң эшкә чыгачакмын. Бу мәсьәләләр элек тә бар иде ул, совет заманында да. Күршеләребез итек баса иде. Итек басу үзенә күрә ул тоже бер кәсеп иде. Ул итек басып үзенең балаларын үзен киендерә иде. Сатып алырга акчасы юк иде. Әмма сарык үстерә, җыны бар, итекне баса, все, проблема семьяда хәл ителгән. Бу вакытлы әйберләр. Бу бит системный эш түгел. И считают нелегалами. Оларны легаль эшләми диләр. Монда начарлык юк бит. Пешергәнне ашап агуланучылар, я маникюр ясатканы инфекция йоктыручылар юк. Федераль дәрәҗәдә закон кабул ителде. Анда үзенә эшләүчеләрне эшмәкәрләр белән тигезләмиләр, теркәлүне таләп итмиләр. Алар салым органнарына керем турында декларация гына тапшыра. Бу 2018 елның ахырына кадәр шулай булачак. Бала караучы, торт пешерүче, репетитор, дизайнер, тәрҗемә, маникюр ясаучылар аларны киләсе елда да салымнан азат итү турында закон проекты бар. Алга таба нәрсә булачак билгесез. Государство должно быть заинтересовано в том, чтобы вот эти люди были полезны для себя и для общества. Потому что на самом деле их очень много. Но вот так стихийно это не должно быть. Этим начинают пользоваться недобросовестные люди. И почему, если она готова выйти там на рынок, пойти продавать свои поделки, пусть выходит бахатля поработает? Тик бу тәкъдимнең тормышка ашардай булмавын әниләр аңлый. Әйе, менә ул баланы күтәреп йөрисең әле. Аның әле кибеттә йөрүе дә менә дигән. Раз без боларны теркибез, боларны налог җыябыз, без алар турында кайгыртырга тиеш, аларга уңайлы эш шартлары тудырырга тиешбез. Аларга үзләренең продукциясен сатып алучыга җиткерү буенча уңайлы шартлар тудырырга тиешбез. Менә бу мәсьәләләр бүген көндә пока әле ул игътибарда тора. Әлегә мәҗбүри теркәтү турында сүз бармый, әмма ниндидер карарлар булачагы аңлашыла. Советта яңгыраган гаепләү тәкъдимнәр бу атнада интернетны шаулатты. Үзенә эшләүчеләрнең тиеннәрен санаганга халык аптырады. Күпләр бит чарасызлыктан хөнәрле була. Гөлнас Сәйфетдинова, Александр Лабанов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Безнең репортажларга эләкмәгән атна хәбәрләрен Данил Сафаров туплады. Кодак вакыты. Исәнмесез. Бу атнаны Америка һәм Франция президентлары очрашты. Мондый очрашу һәрвакыт кызык үтә, чөнки Трамп үзенең хөнәрдәше Макронга, ничек дип әйтим, төпчек энесенә караган кебек карый.
Мұны аңлар үшін аның қол қысуын, өз-өзін тұтышын көруді жете. Міне қарағыз. Ғадетті үлкен сыйныф мәктеп оқушылары түбендегілер білен шулай сәнләші. Франция президенті «Абай, абай, жибәр енді қолымны» деген кібік мұнда. Ә Трампның кішіні өзіне кесек тартып қойуы әйтерсің күрәш алымы. Бұйылы да мұндай прием болмай қалмады. Тағын бір момент өбішу. Ол енді Брежнев заманларында қалған десегіз, ялғышасыз. Біздің арадағы мүнәсәбәт шул хәтле жылы һәм үзенчәлекле ки, мин хәттә президент костюмыннан шушы баш қауығын қағып шырасым килә, дейді Америка елбашы. Хәт ела, хәт көлі Макрон орнында. Бәлки біз романтикада нидер аңламыйбыздыр. Сіз дә яқын кішегізгә әйтеп қарағыз әле. Мин сине шундай яратам, хәттә баш қауығыңны қағып шырасым килә, дип. Син бит минем характерымны беләсең. Мен белән катырақ булырга кирәк. Россия халқының тапқырлығына таң қалам. Әна Кемеру өлкәсендә балалар майданшығы ясағаннар. Шақты матур, тренажерлары да бар, иденнәре дә яхшы эшләнгән. Тик 1-2 көннән билгеле булды. Шынлыкта әлеге балалар майданшығының хәле менә шушылайрак икән. Жирле түрәләрне шундук алдауда гаепләделәр. Аның каравы, алар Photoshop дигән рәсем ясау программасын яхшы үзләштергәннәр булса кирәк. Тапқырлықның тағын бір мисалы субботниклар білен бәйлі. Шушы күннәрдә шәһәр районнарны шүп шардан шистарталар. Әшиләбедәге бір хастаханада шүп пакетлары табылмағаш, көзге яфрақларны мәйет көшіру үшін қаралған қара қапшықларға тутырып қойғаннар. Күз алдығызға кетірігіз, хастаханаға кіріп барасыз, ә анда ишек алдында мәйет сыман бірнеше пакет ята. Ол күнні регистратурға шират болмағандыр. Нет, уж лучше вы к нам. Бейік жеңу күніне көп қалмады. Әхава тұрышы бір де 9 майдағы шатугіл. Әмі ниш әтәсің бәйрәмгә әзірләнәсі бар. Бұ хава тұрышын күтіп болмас деп, Екатеринбургта кадет балаларыны жәйгі киімнер білән шушындай күнні репетицияға шығарғаннар. Аяқларында да жәйгі киім. Бұ видео бүтін ил бойлап шаушу тудырғаш қына жетекшілер аңлатма берді. Балалар урамға өзләре тіләп шыққан екен. Быйыл 9 майны гына түгел, ә Сабан тойны да кышкы болында үткәрәсе булмагае. Жылы көннәр ашыкмый. Ә футбол буенча дөнья чемпионатын ничек оештырырбыз? Мәсәлән, су спорт төрләре буенча чемпионат быйыл булган булса, менә шушылайрак узган булыр иде, ди интернет мәзәкчеләре. Бұл атнаның шондай қотлаулы Халид кеші оқиғалар арасында әлбетті көңілісі де бар еді. Гагарин кубогы Қазанға еленіп қойтты. 8 жылдан соң Ақбарыс ене чемпион. Қазір олар әлігі титулыны 3 тапқыр алған бірден бір команда. 10 жылдық тарихы болған кубокны Данис Зарипов 5-ші тапқыры талды. Ғымен бұл жеңуде өзімізді тәрбиеленіп бұзға шыққан егітлерінің үлеші зор. Кубокқа ілткен Секелтәлі ұлының ең яқты 5 мезгілі Алмаз Ғафиятов күзетуінде. Әлігі кадрлар Ақбарс ойынынан соң болған хис тәксерлеріні үрі яңадан кешірге ярдәм етті. Бұл мезгілдерде хоккейшыларының көбісі өзләре де мұндай оңышқа ерішулеріне ұшанып та біте алмағандардыр. Бұл оңышының бірнеше сәбәбі бар, әйдегіз шуларыны анализлық. Біріншісі Зарипов факторы. Хоккейшілер арасында үрияңа шаяру да пайда болды. Зарипов қойсы команды үшін ұнаса шул жиңе. Дүрістен де Ақбарста Зарипов өзі де әлі сезон башында болған шаушудан орынырға тұрышса, хәзір Данис шын легенді. 10 еліқ тарихы болған Гагарин кубығына 5 тапқыр ие болу, мұндай дәрежеге ерішушілер яқын арада табылыр мекен, юқтыр мұғайын. Без разницы, всегда, каждый год. Ел сайын бұзға бары тек жеңу үшін ғана шығабыз, хәм біз мұңай үріштік, бұл жеңу әлбәтті, Қазан үшін. Қопқашы команданың яртысы деп юққағына әйтмелер, Эмил Гарипов сезон дәуамында өсіште болды. Хәм иң яқшы форманы Эмил нәкміне плей-офф ойынларында көрсәті. Татарстан хоккей мәктәбі шәкірті, хәтті Россия жиылмасы геройлары Василий Кошечкин хәм Илья Самсоновтан да үстін шыға. Менің бұл бірінші кубок, Адонисны қаны, бүші, бүк зор әхмәт менің туғанларыма, командыға. Аллах бақтар, я очень благодарен всем вышел, что он помог нам.
Бұл әр позицияда дерлік Акбарс хоккейшылары дөймелікні соқылап келді. Иң яқшы легионерлар өз жылма командаларының лидерлары. Азиведы, Секич, Ладыр, Клинхаммер хам Охтама. Татарстан хоккей мектебі де өз жемішін бере башлады. Составтағы 11 спортшы Татарстанда тәрбиеленген егітлер. А то, что будут из нас побольше игроков именно наших воспитанных, это здорово. Я думаю, біздің ойыншылар команда составында көбірек болған сайын яқшырақ. Бұл хақта барлық клублар да қиялданады. Лекин Барсының да өз ойыншылары білен жеңіп шығу мүмкіндігі бар ма екен? Ақбарыс мұны испатлады. Была проведена большая работа. Әйтерге керек, бик зор іш башқарылған. Бұл жеңуге біз бірінші жылғана келмедік. Ұзақ жылдар давамында бардық. Біздің күшлі һәм яқшы командамыз бар. Юбилей сезону тарихта бірінші тапқыр тотар тілінде шырықленуші хоккей трансляциялары білінде істе қолашақ. Хәр ойын ТНВ Планета телеканалында турыдан туры көрсетіліп, бүтін дүния бұйлап себілген тотарлар үшін яңа сұлыш бұлара қабыл етілді. Акбарс хоккей командасын юқағына тулы бір ғойлы деп атамайлардыр, чүнке аларының туғанлары, яқынлары, хатынлары, балалары хәр вақыттағы шам 24 сағат диярлік бірге. Хәм нәк мүнәліге базыда, қозаның өзегінде урнашқан 10 гектарлық майданда диярлік хоккейшылар үшінде барлық шартлары тудырылған. Мисал үшін мүнәліге бинада біздің хоккейшылар яши, енәшеде бірнеше метрдағына алар шығылене, хәм ғумман алғанда барлық бұш вақытларын диярлік нәк мүнә бириде Акбарсының хәм Европының иң яқшы базы. Әлі қалеткіш ойындағына алтын алқаны кірткен Роб Клинхаммер бүгін енді ғойләсі болалары білән рәхәтләніп әлігі базыда ел өйті. Әхәміне мұндай көрініштен де матурақ мезгілер бұла алмайдыр енді ол хоккейшылар үшін. Ел өйтіні де хоккейшылар нәқміне Қозанда, Бириде өзлерінің базыларында сайлай. Акбарысқа келуім білен бік бақытлы, мұнда менгіне түгіл, қатыным, балаларым да өзлерін бік яқшы кейсетті шеттен келген хоккейшылар үшін, бұ бік мұхим. Әгер де команда шул юнәлішінің соқлап қала алса, келесі сезонларда біз шулай оқ лидерлар ретінен түшірге тиіш түгіл. Бұл жең бұл бік керек, 10 ел кеттік біз бұл жеңен ой. Хәм әйтірге керек, союзға бік күшілі команда, аларға бек зор рахмет. Сезонның түп көрсеткішілеріне де иқтибар етек. Иң яқшы ойыншы Джастин Азиведа. Иң яқшы қапқашы есімі ісі Эмил Гариповқа берілді. Иң яқшы ойын деп 4 март күні Акбарсының Амурны 3-0 есебі білен жеңуін санарға бола. Сезон ашышы Станислав Галиев ол плей-оффта 19 ойында 16 кіртіп істе қолды. 1164 минут һәм 44 секунд Акбарс чемпион қалу үшін нәқ міне шуның қадар уақыт тәләп етілді. Алмаз Гафиатов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бұл зыбар ұшатнаның ең мүхим уақиғалары еді. Бір атнадан адамдар уақытында шырашырбыз. Исен сау болығыз.